Adette gailede bir kişi ikincisinden bara bir nişiktir jaylaştırıp duran. Sizde Була. Зөфәр абыйның холкы бер төрле, әйе. Без инде электән үк без бит инде бергә укыдык. Мин аны студент чакларыннан ук беләм. Әйе, ул бик төгәл кеше, уның бөтен әйберсе аккурат булырга тиеш. Аның бөтен стрелкасы урында булырга тиеш, сәдәфе урында булырга тиеш мәсәлән. Ә мин җайладым. Стрелкасын үзе үтүкли. Аңарга сәдәфләре башкалар алмадым. Футболкалар ала башладым. Җимарланмый торган. Менә шулай итеп килешәбез дә. Шуның кадәрлек әйбәт нигә юллар табасың инде тормышта әлбәттә. Юллар. hem uzak yıllarda birge bulup, orada yarattık hem hürmet hissini nişik saklap kalırlar. Ул булса була инде ул. Булса була. Беләсеңме, мин тагын шуны әйтәсем килә. Менә хәзер тиз генә килде дә, күрде дә, ашык булды да, яки булмаса, ни булырга мөмкин. Теге, юк, бу миңа ошамый, бу миңа ошарга тиеш шундук һәм гел шулай гына була дип теге үзеп тә ташлыйлар кайбер яшьләр, әйме? Шул моментта шуны барыбер кешегә сабырлык кирәк, беләсеңме? Кешенең кайвакыт кайбер сыйфатларын күрми дә калырга мөмкинсең. Кеше котыра бара ачылырга мөмкин. Кайвакыт кешегә төзәтү, я булмаса бер киңәш бирү кешегә нитә, төзәтә, үзгәртә. Менә шундый моментларны да кайбан исәптә тотып, ул әйтәләрен сабырлык диләр инде. Менә шушы сабырлык та булырга тиеш, бер-береңә карата. Кешенең сыйфатлары була, яхшы сыйфатлары була. Сыйфатларны без сөйлибез кемнекен? Үзеңдә булмаганын сөйлисең кешедә. Шул сыйфатларны күргә белү, күрә белергә тырышу ул инде ул тормышның төп бурычы. Төп бурычы сабырлык, менә шуларны күргә тырышу.